Кил әле! Кил әле, слушай, кил әле, тизрәк, тиз, тиз. Нәрсә? Тиз, Аннары онытыла. Слушай, җанмай. Мин синеме ахир итеп кенә бер секрет әйтәйме? Синең хатын кая дип чыгып китте бүген? Көн саен базарга йөри ул. Эх, базарга түгел, менә хәзер генә күрдем име? Ну? Кара Волгага утыртканнар, кереп утырган име артка. Ну? Авызлары колакта тегенең, и теге Лебяжий ягына киттеләр. Алып киттеләр хатыныңа. Минем хатынны. Әйе, шунда. Кара Волга белән. Кара Волга белән. Номерын күрдеңме? 9 да 9, 9 да 9. Бывший обкомский. Обкомскийда. Әйе. Ну, сизәдер инде мин аның гүләй итә башлаган. Менә как җыкларга ятабыз, борыла да ята. Менә, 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 менә. Рәхмәт, туган. Бар, җитшәсең. Менә икесен дә суям хәзер тотып Әйе, име. всё. Сиңа бер ярты куям. Ярар. Рәхмәт. Бар, Волга әкрен бар әле, бар, куасың, куасың. Бар, бар, тизрәк. Ну, алдадым. Ну, дурак, ну, дурак. Утыртканнар ди синең 50-гә җиткән хатыныңны Кара Волгага. Менә шушы Шәмсине бер 4 ел алдым дип йөри идем инде. Бакча күршесе ул минем. Тирес нурлы гына бит. Җәмәгать, мине болай үземне авылда ялганчы Гәрәй дип йөртәләр. Ну, һәрбер авылда бер ялганчы була бит инде. Ну, авылда инде. Ну, менә кем миңа ошамый, кем аркылы төшә юлыма, кем бәгыремне кортаймы, шуны алдым да китәм. Ну, баштарак авыррак ияләнүе, конечно. Шул бер 5-6 тешне алгач, ияләндем, җаен алдым моның. Ну, авылда инде ул бәгырьгә төшкән кешеләр кемнәр инде алар? Менә безнең авылда шуларның берсе лесник Котдус абый. Ай, авылга газ кергенче халык белән менә өч бармак белән генә күреште инде. Сентябрь аена анда гына бирә торган иде теге ши утынын. Ну, шунысы кызык, ул Котдус абыйның вообще грамоты юк. Бер нәрсә бетермәгән ул. Аңа менә шул райпланнан алып кайтып бирәләр дә кыягаз, ул анда теге печать карый, яңа цифр булсын. Ну, кырды гомер буе шул урманны. Аһа, мин әйтәм, нишләтергә, моны да кызык итәргә бит. Бер көнне шулай райпланга бардым да, 2 фисметр дип теге деловойга агач дип яздырып кайттым. Кайтканда тегенең артына 3-0 өстәдем. Аһа, ну, нишләсен инде, Котдус абыең теге кыягазда гадәттәгечә печатьне карады, цифрны. Сә, ә тегенең тулыр-тулмас 4 браты бар. Шунысы кызык, дүртесе дә 29 февральдә туганнар. Менә сакаллар дүртесенең дә. Сә, Мамадышның теге урта бер җиреннән икесе пила дружба тоттырды Котдус абыйлары тегеләргә, икесе Казан ягына, икесе Чаллы ягына прусик ясап кисеп киттеләр болар. 57 көн дигәндә бәреп чыкканнар ике якка урманны. Җан кисәкләрем, ник көлеп утырасыз? Шушы ялганчы Гәрәй булмаса, шундый яхшы Казан юлын гомерегездә күрмидер бит. Мин салдырдым бит аны. Әйе. Менә кешедән көләдер е. Алып киттеләр Котдус абыеңа. Минзәләгә. Ә теге дүрт браты җаннары чыкты, бер 30 ел посадка утыртып ике яктан. Берсеннән котылдык. Ну инде авылда тагын шул бәгырьгә төшкән кеше ул безнең колхоз председателе Үләт Хәернасович. Ай, менә сукалаганда саламны чактыра, халыкка бирмей. Аһа, мин әйтәм, моны да бер кызык итәргә бит. Менә безнең авылда яз җиттеме, ике нәрсә котырына башлый. Берсе колхоз председателе Үләт Хәернасович, и безнең икенчесе ата мәче. Безнең ата мәче тезмәгә менеп китсә, Үләт Хәернасович һәр елны курортка китә торган иде. Аһа, мин әйтәм, моны да кызык итәргә. Бер көнне почтага төштем дә, теңгә телеграмма сугырга булдым. Анда болай дип яздым: Директору санаторий түземсезлек, товарищу Кикабидзу Гилемхан Иосифовичу. И тегендә текст. Председателю колхоза 30 лет без урожая, товарищу Ташвашеву Улят Хайрнасовичу в срочном порядке приехать в колхоз. Почему? Потому что в колхозе республиканский семинар по весеннему сефу. И астына секретарь обкома Тавиев. Икенче көнне кибеттән теге Саим апаңның итәк астыннан 50 генә грамм нәрсә кабып чыккан идем. Язгы теге суларны чәчрәтеп, Кара Волгада Үләт Хәернасов өчен кайтып төшмәсенме? Ә бу вакытта хатыны первый белән мунча кереп яткан булганнар. Тегене тотып алган да мунча ташына утырткан. Кудылар икесен дә. Аллага шөкер. Ну инде тагын шул берсе бәгырьгә төшкән ул безнең авылда география укытучысы Әхмәт абый. Соң име гомер буе бер сүз сөйләп килде бит ул. Казанда булганым бар дигәч, шуны авылда география укытучысы итеп куйдылар. Укыганда гомер буе шул бер сүзен сөйләп килде. Имеш, Америкага Т-40 тракторы белән 17 көн ярым эчендә Чистай аркылы барып була дип. Мин җүләр шуның сүзләрен техникумда кергәндә сөйләгән идем. Син инде энекәш авылыңа гына кайтып укы дип кайтарып җибәрделәр. Әхә, мин әйтәм, моны да бер кызык итәргә бит. Менә безнең авылга һәр елны ашлама сиптерергә самолет төшә. Менә мин шунда ашлама төяп тора идем. Әй, әле ул летчикларны сөйләсәм, аларның кызыклыгы, иртәнге сәгать дүртенче яртыда теге самолетны кабызалар, шатыр-пытыр бер-ике тапкыр авыл өстен әйләнеп чыгалар тегеләр. Ул ишегалдында бөтен сарык, кәҗә, тавык кая качырга белмәй. Ну, аларның шунысы кызык, гомергә аек йөргәннәре юк летчикларның. Чөнки һавада гаи юк бит. Әйе, шулай алар менә ашламаны төйи. Кузгалып китәләр тегеләр. Башта теге зиярат өстен сиптереп чыгалар. Аннары авыл өстен бер-ике тапкыр сиптерәләр. Инде ашлама кала икән, кырга сиптерәләр. Аһа, менә мин шунда төяп тора идем. Бер көнне җөгереп кайттым да, Әхмәт абый, Әхмәт абый, мин әйтәм, кил әле, слушай. Мин, мин әйтәм, летчиклар белән сөйләштем хәзер. Сине, мин әйтәм, җиде сәгать эчендә, мин әйтәм, Америкага алып барып кайталар хәзер. Всё, давай, әзерлән, мин әйтәм. Аннан соң өстән, мин әйтәм, авылның картасын да сызарга кирәк, яхшы күренә бит. Озак та үтмәде, Әхмәт абыем килеп җиткән ашлама склады кырыена. Теге матур киемнәрен кигән, соңгы теге шалбарларын, костюмнарын, шляпа кигән теге. И күрше-күләмнән Америкада глобус алам дип акча җыйган бу. Аһа, давай мин әйтәм, теге летчиклар күрмәгәндә тегене, мин әйтәм, Әхмәт абый Америкада, мин әйтәм, сан да бик кызу, давай мин әйтәм, шортиктан гына кал. Шалбарларын салдырдым, кара трусиктан калды бу, и менгереп утырттым тегене ашлама өстенә. Ну, летчиклар күрмәде, люкны жаптым да, ну нишләсен инде летчиклар, кузгалып киттеләр. Гадәттәгечә инде, теге зиярат турысына гына җитүләре була. Летчик теге люкны ачып та җибәрә. Әхмәт абыең бөтен ашламасын өе белән аска выж! Ә бу вакытта зиратта заготовитель Касыймга кабер казып яткан булганнар. Тирәнлеген өч метр. Теге һавадан ак әйбер дөмбелдәп кабер өстенә килеп төшкәч, Оча торган тәлинкә төште дип, кабер казучылар каравыл кычкырып авылларына кайтып китәләр. Соң кирәк бит шушы вакытта күрше теге зияратта торучы теге Мәрфуга апаңның кәҗәләре үлән ашарга керәләр. Килеп төшмәсенме кәҗә тәкәсе нәкъ Әхмәт абыең өстенә. Төне буе тегеләр Әхмәт кәҗәгә карап, Кәҗә Әхмәттән куркып, төне буе акырып чыгалар икәүләшеп болар. Ә теге ике көн узгач, заготовитель Касыймны Керәшен авылына алып барып күмәләр. Инде нәрсә булды икән дип, авыл халкы җыелып килсәләр, теге астан Әхмәт кычкыра. Бу мин Әхмәт, бу мин Әхмәт, география укытучысы. Этеңә бау төшерәләр. Ну инде Әхмәтне бөтенләй җүләр дигәч тә аның бераз баш эшли бит инде. Сә, башта кәҗә тәкәсен бәйли дә менгереп җибәрә. Тегене тартып кына менгерүләре була. Әстәгъфируллахи, Әхмәт кәҗәгә әйләнгән икән дип, бауны ташлап, авыл халкы тагын каравыл кычкырып кайтып китә. Шушы хәлләрдән соң Әхмәт абыйны хәзер 15 ел күргән юк. Акылдан шашкан ди. Америкада кәҗә зоопаркында булдым дип хәзер бөтен дөньяга сөйләп йөри ди. Менә, җан кисәкләрем, мин үзем гомердә дә болай кеше алдап йөримен дип уйламаган идем. Ә беләсезме, мине кем алдарга өйрәтте? Мине бит алдарга хөкүмәт өйрәтте. Мин үзем, мин үзем 40 40 ел колхозда тирес түгүче булып эшләдем. Миңа гомер буе әйтеп килделәр, Гәрәй абый, синең кебек намуслы кешеләр белән генә коммунизм төзеп була дип. Ә бит мин шундый колхозның бер тиененә дә тимәдем бит мин. Шул бит бригадирның бер таягына эшләп йөргән Гәрәй бит мин. Ә менә соңгы өч елны авырып киттем. Ә бит кирәк бит теге илне план төзеп, җимерүче плановиклар миңа әйтә, Гәрәй абый, синең соңгы елың гына алына дип, мине мәсхәрәләп пенсиягә чыгардылар. Менә җан кисәкләрем, шушы хәлләрдән соң минем беркемгә дә ышанычым юк. Шуңа күрә ялганчы Гәрәй мин түгел, ялганчы хөкүмәтебез. Әгәр дә хөкүмәт туктамый икән, Гәрәй дә туктамый.